Исәм сез эфирдә Баулы телевизиясе студиядә Индира Сайфуллина. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген сезнең игътибарыгызга пар балдаклар тапшыруын тәкъдим итәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Мин рәхмәтле сиңа сиген ярым, синең сөю язмыш бүләге, гомер узган саен ныграк тыям, янәшәмдә синең кирәкне диләр. Бүгенге тапшыруыбыз геройлары Баулы шәһәрендә яшәүче Гөлүзә һәм Алмаз Нығмановлар. Баулы егете Алмаз һәм исергәп кызы Гөлүзәнең парлап гомер юлын башлап җибәрүләренә 30 елдан артык вакыт узып та киткән. Бер-берсен беренче тапкыр күреп, бар җаннары мәхәббәт гөлләренә күмелгән көннәре яшьлекләрендә калган аларның. Яшьлек елларына кайтыйк әле. Алмаз абый белән ничек таныштыгыз икән? Кайдан таптыгыз сез аны? Алмаз абый мине күрде дә гашык булды да үләс диңде. Исе вокзалда ахырысы күрештек булган инде беренче тапкыр. Аннан инде әле бүтән дискотекалар әйләнде исеркеп, нина клубына килде дә инде шуннан танышып киттек инде. Мин әле анда мәктәптә генә укыдым әле. Шуннан соң бик узак еллар инде без аның белән ул инде институтта укыды ул вакытта, мин мәктәптә укыдым. Шулай танышып, очрашып, яратышып, ул мине шагыйрә әйтте, мин шигырьләр яза башладым әйе. Әле сөйләп тә күрсәтермен әйе. Менә шул кыш көне таныштык без кар яуганда. Мин шуңа инде кышны бик яратам. Менә шул кар яуган вакытларны карлар яуа, сихри карлар яуа дип шигырьләр яза идем инде мин аңа. Салкын кышның тәүге карлары, кызыгып карыйм иптәш кызларыма яннарында сөйгән ярлары дип. Алар көлгән чакта шаярышып, чылга бала йөрәк ялкыны, йөрәгемдә минем Ушак дирлисиндә генә кышның салкыны дип өметләнеп кайтам авылыма. Көтәсеңдер кебек тыела, ләкин урамнары һаман буп-буш. Йомшак карлар гына кыйыла дип кайтыйдым инде каникулларда, әйме? Әйе, шулай сагынып мин аны көтеп ала идем инде. Ул бит инде Казаннан элек ул вакытларда таксилар юк иде. Ул вакытларда бит инде автобуслар гына йөри иде. Ул кайта иде инде елына 4 тапкырына. Яңа елга кайта иде, 7 ноябрьгә кайта иде. Аннан шул яз көнне кайта иде, менә шулай очрашып. Шулай итеп инде без озак еллар шулай танышып бергә булдык та инде. Ничә еллар очраштыгыз соң? Ничә еллар икән аңыз? 1-4 ел булды бу. Мәйе. Аннан соң инде минем соңгы курс институт Елабугада укыдым мин. Филологический да инде. Шул 4-нче курста без инде үзебез теге өйләнешергә уйладык та инде. Аннан Гөлназыбыз туды инде безне. Шулай итеп без госэкзаменны бирергә бергә өчәүләп бардык. Алмаз, Гөлназ, мин. Шулай итеп бергә экзаменны биреп кайттык. Елабугада. Әмнә сез туй үткәрдегезме? Сез килен булып төшкән көнегезне хәтерлисезме? Хәтерлим. Ничек булды ул? Ничек кабул итте сезне Алмаз абыйның әти-әнисе? Алар бик яхшы кешеләр булдылар. Урыннары оҗмакта булсын инде. Алар бик яхшы кабул иттеләр. Мин бияны әнидән инде әнидем инде мин аны. Ул бит инде яшь вакытта минем 2 җиңгәм булды. Мин бала гына карадым. 2 җиңгәй булганда ашарга пешерә белмидем мин. Менә шушы әнигә килгәч, бияныйларга килгәч инде ул мине төрле ризыклар әзерләргә өйрәтте. Усалырак булса да ул усалырак инде, но ул справедливый усал булды ул безгә, әйме? Бик ярдәмчел булды. Без менә беренче тапкыр квартира алып чыгып киткәндә дә бөтенләй бер безгә бөтенләй берне биреп чыгарды инде ул. Ул вакытта әйбер юк иде. Менә хәзер бөтенләй бер бар бөтенләй акчаң булса. Шуңа күрә бияның да биятайны да инде бик яхшы итеп искә алам инде мин аларны. Балаларыбызны да ярдәм итте карашырга, гел ярдәм итеп тордылар. Алар мал асырадылар. Ул вакытта магазиннарда бер-бердә юк иде. Без шуңа күрә ризыкка интекмәй яшәдек, Аллага шөкер инде. Менә
Теге мин бәхетле дип әйтергә ярамый. Мин нәрсә белән Аллага шөкер димен? Иптәшем белән дә, биятайлар белән дә, әниләрем белән дә, туганнарым да минем бик яхшы. Шуңа күрә тфу-тфу, Аллага шөкер. Беренче тапкыр күргән вакытыгызны Гөлзә апаны. Нинди кыз иде ул? Кайсы төше белән ошады икән ул сезгә? Кайсы ягы белән? Беренче мәртәбә вокзалда күрдем. Миңа бик ошады. Аннан соң инде ауылга теге дискотекаларга йөргәч шунда күрдем дә. Вашек булдыңыз шулай? Вашек булдым мин. Кайсы ягы белән ошады соң ул? Берәр шаян кыз иде мине диде ул. Шаян кызмы? Шундый бит инде. Шаяны да бар, әйе, и кызык бер як. Тан караганда кызык. Теге Русча әйтмешәй шустра инде. Гомерләренең һәр мизгеле күктә язылып, үзләрен кавыштырган бәхетле язмышларына рәхмәтләр әйтеп яшиләр Ныгмановлар. Менә Алмаз абыйның кайсы ягын ошаттыгыз икән? Менә мин әзрәк кызурак, Алмаз абыйның сабыр безнең. Әйе, менә сабырлыгы белән алдыра инде ул. Балаларга карата яхшы әти булды ул. Менә балаларга карата теге балалар аны ихтирам итеп тәрбияләндиләр, Аллага шөкер. Мин инде укытучы буларак бераз строгийрак булдым инде. Аларга карата да, балаларга да мин күбрәк мәктәп балалары белән эшләдем. Мин спектакльләр куеп балалар белән шунда шул үземнең укучыларыма күбрәк бирелдем дип әйтәм. Үземнең балаларыма игътибарым минем сирәгрәк булды. Менә хәзер мин аны аңлыйм инде. Беренче мәктәптә эшләгән вакытта бит инде анда төшеп китәргә кирәк, кичкә генә кайтасың инде. Ну минем менә Алмаз инде ул һәр вакыт ярдәмчел булды. Аллага шөкер. Нәрсә әйтсәң дә без аңлашып яшәдек инде, рәхмәт аңа инде. Дөнья булгач төрле хәлләр була. Була, була. Ачуланышып та аласыз. Була, да, я, я. Кайсыгыз беренче сүз башлый икән менә сезнең янында? Алмаз абый. Мин үпкәшел, мин элек нык үпкәшелим, әйе. Үпкәле идем. Безнең Алмаз үпкәле белмәде инде ул. Ул һәр вакыт уступать итте. Менә ул оныта тиз, әйе, шундый рәхәт кеше инде. Менә мактарга ярамый, хәр ирәйеп тә китергән бар. Сезнең өчен ул нинди тормыш иптәше булды? Менә 31 ел яшисез. Шулаймы? Нинди тормыш иптәше ул сезнең өчен? Надежный тыл диләр бит инде. Шуларга теге эшкә киткәндә уйламыйсың инде. Теге идея проблемалар үзе решает инде. Балаларны үзе үстерде. Мин читай бик нитмәдем инде шунда. Бала карашырга вакыт булганда инде шунда. Караштырдым. Булмаганда инде в основном инде Гүлзәйн. Сезнең йортта кем хуҗа? Кем хуҗа? Әйтәләр бит, хатын муен. Әйе. Ир баш дип, сез дә шулаймы? Шулайдыр инде. Муен кая бара. Шунда баш бурыла инде. Әтинең сүзеннән чыкмыйбыз. Соңгы сүз сездә кала. Гаилә дигән кичкенә дәүләтләрендә мәхәббәт җимешләре Гөлназ белән Айдар туып, әти-әниләрен бәхетле итәләр. Бүгенге көндә икесе дә бу үсеп җитеп, мөстәкыйль тормыш алып баралар. Кызлары Гөлназ үз тиңен табып, быел гына кияүгә чыга. Айдар инде яраткан эшендә нефтче булып хезмәт куя, спорт белән шөгыльләнә. Аның яулаган медальләре, кубоклары икешсез һәм шексез. Мин бик рәхмәтле менә әниме, әниме тиме, алар безне үстергән өчен, безгә белем биргән өчен, алар безгә үрнәк булып яшиләр. Без төрле проблемаларны бергә өстәл артында бергә шешеп решаем. Менә бик рәхмәтле мин әниме, әниме тиме. Мне очень повезло с родителями. Вот. Маму я обожаю, папу тоже. Вот. С малых лет все у нас было. Как бы в одежде, в питании, во всем плане. Вот. Хорошее образование дали. Обучили всему. Вот. Я как бы им очень благодарен за это. Да, по спорту. Отец у меня сам спортсмен. Вот. Занимался борьбой. Ну, многими видами спорта.
Вот. Но по его стопам я, мне не получилось пойти. Я больше ушел в лыжный спорт, в футбол. До сих пор еще футболистом. Угу. Ну да, да еще до сих пор выступаю. Без бик бахетле, без нашонды, аниме, тим болгам нашин, без опаем блен, бик бахетле. Үткен шоя ғойлелерінің ең қадірлі кішісі, ғойле карабын бір толқында тұтушы Хужабике Грузе ханым көп елларын балалар тәрбиелеуге ұқытуға бағышлаған. Алмаз әфенді ісі не фүтші, оңа түрлі вазифаларда әшілерге тұры келі, жетекші мастерда бұла. Матур үрнек ғойле өз тұрышлықлары білен 2002 елда доладай зұр үйірт салып кірелер. Нұғмановларының оңғанлығына, болғанлығына сұқланып бітерлік түгіл. Олар бар үшіні де біргелеп башқарырға, тұрмыш мүшақытларын бірге еріп шығарға көніккенлер. Алмаз абыйыңның үшілемегені шүйек оның, әймі? Міне шоңа етірмін деп тұрайды, әймі? Біздің өзі біздің бол, әймі? Құртылар осырай, ұқасыр, әймі? Оның міне... Неше омартағыз барсын? Дүртін алмаз? Йоқ, ике. Ике гіне. Әмі, ике гіне қалды. Өзі біздің бұл біздің әйімі, ол бүтін әйбірін өзі үшілей, кәбістені тұзылы ел әйімі, үрдәкілер осыры, тауықлар осыры, мен тәрзәдәңіне қорап тұрам дайымы, но мен шипайттырға ұратам, но мен шипайттам күз күнінді, әбіл әйіміне хазиаствуда бүтін үшіні өзі біліп үшілейінді ол әйі. Оның үшілей, ол мачоны олмаларды әзірлей. Пробуйтты да біз енді. Әй, бүтін нәрсе, нәрсе бар, әй, бүтін нәрсені пробуйтты қорай ол мені. Шуңын көрі мен амақтым, олмазым етім қорай әлі. Дашым етім, өзі біздің бол бар бит біздің қазір деймін енді. Оп күра сотыйны матур бит енді шылай. Сұқлана мен менің ашыл. Міне, оның ішлемеген іші еғойды. Ол хозяйствында болдырай, молодец. Ол үйдеді, нәрсе бар. Кірнел десен, шығып кірдәліп кірәлі ол әйе. Құқып тұрмай енді қатын қызышын? Йоқ, йоқ, ердем шел шынды әйе, Аллаға шүкір ол яқтан. Аллаға шүкір. Бір нәрседен де тігі, сен мұны шыла, сен мұны шыла деп тұрмай енді. Бек ерке қатынға үйләндім әлім. Гүлізе ханым жүр мұнға кішкенеден ғашық болып өсе, өзілігіннен гармонда, гитарыда ойнарға үйрене. Хужабике Гүлізе ханым студент шағынан оқ қалемді тибірете, ол шығырлерді яза. Бүгінгі күнде Нұғмановлар ғойлесі жүр мұнға көміліп, еші дейсенде, еш елғыш болмаз. Мұна бұ әтемнің гармоны, бұ әтемнің екінші гармоны. Мен бәлеке шағында әтемнің гармонында ойнарға үйрендім башта. Боқ аяғында енді, әтейім гармонда ойнайды, Аллаға шүкір. И біз шында бүрәнәге отырып, 5-6 қыз, бұл енді болташ ұрамы есіргепті, біз гүл гармон ойнайдық. Ол вақытта бүт енді телевидение ек, бір нәрсе ек, интернет нет, ек бір әйірдейім әміне шында әзірек шыңғырдатырға үйрендім, енді мен әзірек гармонны. Мені әлі көңіл толғанда әзірек ойнайым енді, әтейіні іске алып енді. Әйе, мен шушы гармон. Олары ойдар да гитара қыларын шертерге ярата, матур жырлар жырлап, мұңланырға да ол бек ыста. Sin varlığın, sin varlığın.
Нұғмановларның шул қадерді бір-бірсіне болған яғымлы қарашы, көңел жылысы әлі қойдан сезіліп тұра. Бір-бірсінің құлық фиғілдерін ештен үк өз еткен Гүлізе ханым білен Алмаз әфенді бүгінгі күннәрінен қанағат болып, тұрмыш кітапларының тоғын бір шираттағы бетіне ояқ басалар. Бүгінгі күніңізден қанағат сізмесіз? Қанағат. Аллаға шүкір. Әміне матур ғойле құрып ешер үшін, матур ғойле түзі үшін қатын қызға әм иралқа нендей болырға керек екен? Сіздің ше? Бір-бірсін ағынарға тейшілер енді. Узаймын понимание барға тейшілер. Ана соң бе сен, я, бұл ғойындым. Сабырлық та керектір бет шылайын ма? Сабырлық керек, и нетерге бір-біргізгізге ел қойыра керек. Гүлізе пайтыңыз әліміне елар өту білен, әлді әлі Алмазыны сойладым деп әйте аласыз ма? Әлбәтті, әлбәтті. Мен Алмазға өзіне де әйтейдім. Мен сені, әгер де сен, ол бит Калининградта яшады біздің 3 жыл енді. Аның отработка болды институттан соң. Анда да қызлар болды бит енді. Әйе, мен әйтейдім сен. Сен мен әйтем, мені үйленмеген болсам, мен күйеуге шықмайдым, бір кішіге де дейдім. Әйе, шыма күрә. Мен бәхетлі деп әйтмейм, мен әйтерге ярамай бит енді, әйе. Аллаға шүкір, менің Алмазым бар. Мен яңа жылға жетеді, шулай. Яңа жылға нендей үмітлер белән аяқ басасың? Шу вакытта да әйтіңіз әле. Яңа жылға енді біз барыбыз да көңілдә бола бит енді. Бүгінгі күнге қадар әлі тіге Дед Мороз болуына, Қыш бабай болуына ашанып ешейбіз енді. Бөлекләр күтәбіз енді, бөлекләрінде балалар іптәшім алып қайта. Онысына да рәхмәт енді. Қыш бабай қоябыз енді елкісінде, мында Қыш бабайына да қоябыз. Үмітләнеп ешейбіз. Бары тек сәлеметлік күнә керек, тигізлік керек қазір. Аллаға шүкір, бар әйбірібізді де бар демен, бой демейім мен өзіміз неймі, бар әйбірібізді де бар, Аллаға шүкір. Көктегі құяшының назлы елмайуына қуанып, бұлытлы күнлерге хеш те хафаланмай, бір-бірсінің жылы еңнәрін тұйып ешеу ұлы бәхет. Қанатларыны парлап қақсаңғына, қия тауға міну жеңел ол. Менім үшін ғымыр бойы шылай, сүйіп тұймас назлы ярым бол. Thank you.
Пора устраивать ребенка в детский сад? Не тратьте время. В мобильном приложении Госуслуг Татарстана подайте заявление на постановку в детсад и отслеживайте его статус. Оплачивайте услуги дошкольных учреждений, оформите компенсацию части затрат на детский сад. Проводите время с детьми, а не в очередях. Получайте электронные услуги через мобильное приложение и на портале услуги-татарстан.ру. We'll be right back.
юк инде, яратуың кирәк түгел юк инде, ялган кебек бөтен сүзең юк инде, ние берни күңел ханым, ние ялгышты. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбыз вакыты озагына да якынлашты. Мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллагыз.